до 32% погибших в ДТП могли остаться в живых, если бы своевременно получили экстренную и госпитальную медицинскую помощь. Илнең ЮХИДИ идарәсе җитәкчесе урынбасары Ленар Габдрахманов Россия юлларындагы аяныч аварияларны гыйбрәт итеп сөйли. Нигездә зур тизлек ашыгу харап итә. Юл һәлакәтенә очрап та коткаручылар тиз килсә, ашыгыч ярдәм күрсәтелсә, 30%-тан артык очракта кешеләр исән калыр иде. Отсутствие необходимых навыков, неуверенность и боязнь ответственности за причинение Күп очракта кешеләрнең беренче ярдәм күрсәтү буенча тәҗрибәсе, белеме юк. Авыр хәлдә калган кешегә зыян салырмын дип куркалар. Үзләренә җаваплылык та алмыйлар. Авариядән соң медицина хезмәткәренә хәбәр соң барып ирешә. Алар олы юллардан ерак урнашкан төбәкләрдә кесә телефонының элемтәсен ачар. Менә шул сәбәпләр аяныч нәтиҗәгә китерә. Авариялар булмасын өчен төп киңәш тизлекне арттырмау. Куркыныч юл һәлакәтләрендә машиналарның тизлеге сәгатенә 180 км/га җиткән була. Там 115, наверное, 120, 96%. Башта бераз гына тизлекне арттырулар күзәтелә иде. Әйтик, 115-120, ә хәзер авариягә юлыккан автомобильләрнең спидометры сәгатенә 160-180 км күрсәтә. Чөнки барсында да навигаторлар, камералар барлыгын кисәтүче җайланмалар тора. Монда яңгыраган кайбер фикерләрдән аңлашылганча, юл никадәр начаррак булган саен, анда аварияларда сирәгрәк күзәтелә. Бу аңлашыла да, чыкыр-чакырлы юлларда зур тизлек белән җилдереп булмый. Ә инде тизлек кичкенә булгач, анда кискен аварияларда сирәгрәк күзәтелә дигән сүз. Ләкин юлларның начарлыгы икътисадка тискәре йогынты ясый. Шуңа күрә бүген монда җыелган белгечләр юлларны сыйфатлы һәм имин итү өчен фикер алыша. Әлеге халыкара чара тагын 2 көн дәвам итәчәк. Ел башыннан Россия юлларында 2000 ярым кешенең гомере өзелгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 8%-га азрак. Моңа беренче чиратта юлларның тиешле стандартларга туры китереп эшләнү йогынты ясый. Асфальт тигезләнә һәм юл яктыртыла. Тик башкарыласы эшләр дә бихисап. Автомобильных дорог около 12% имеет разделение встречных потоков. Юлларда каршы яктан килүче транспорт чараларыннан саклау өчен киртәләр куярга кирәк. Бүген федераль юлларның 12% гына бүленгән. Төбәк дәрәҗәсендәге һәм муниципаль юлларда бу күрсәткеч 1% гына. Татарстанда юллардагы иминлеккә зур игътибар бирелә ди Алексей Песошин. 5 елда үлүчләр саны 26%-га кимегән. Юлдагы иминлек буенча республика хөкүмәте комиссиясе зур эш башкара. Төрле министрлык, оешмалар, район хакимиятләре килеп чыккан мәсьәләләр буенча вакытында карар кабул итә. Бүгенге сөйләшүдән соң хәлләр уңай якка үзгәрер дип уйлыйм. Эшлекле программа буенча пленар утырышлар, төрле темаларга конференциялар, киңәшмәләр уза. Монда яңгыраган фикерләр методик күрсәтмәгә тупланачак. Аларны ил күләм проектларын тормышка ашыручылар исәпкә алырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.